Каршыбызда Болгар цивилизациясе музее. Бу 6 катлы бина Иделнең сүзек ярына урнашкан. Музейда шәһәрлек билмәсенең табылган 1600-дән артык экспонат бар. Музейның күргәзмәләре сезне Болгар цивилизациясе тарихы, шулай ук Идел буе Болгар дәүләте һәм Алтын Урда чорындагы Болгар шәһәре белән таныштырыр. Музейдан чыгып олы юлга җиткәч, сул якка борылсагыз, истәлек билгесенә һәм үзәк шәһәрлеккә барып җиттә алырсыз. Ә инде уң якка юнәлсәгез, көнбатыш капка һәм визит үзәгенә килеп чыгарсыз. Яр буена төшсәгез, туристлар причалына эләргәрсез, аның уң ягында тарихи яр буе.